Салам жамағат, сіз өзіңіздің қойда екеніңізді білесіз. Бүгін нихаят ең яратқан айбырым, бүгін техник видео. Шоңа көре жамағат башлайбыз. Демек жамағат, біздің мына ошондай прицебыбыз бар. Һәм шоңа хәзер бүгін біраз гына үзгәрешләр кертергә кирәк, әзгене. Гаи әзиләр күрмәстеген әйттереп. Башта жамағат прицеп турында сөйләп китергәдер инде. Прицеп 2,5 метр озынлыкта, 2,45 дөресрәге эшкә яктан үлчәсәң, киңлеге 1,20. Биеклеге жамағат хәтерләмим дә хәзер. Төгәл әйтә алмыйм, мин аны бераз кыскарттым да, шуңа күрә биеклеге дә 1,20 инде. Шокмакка охшаган. Арткы ягы менә шундый тасмаларда тора, арткы ягы ачыла. Арткы борты шулай ачыла. Менә монда киләдә тора ул. Алгы ягына килсәң җәмәгать, алгы ягында да менә шундый электр торган, каптыра торган әйберләре бар. Буларны тартып алып, ышкындырып була. Һәм инде прицеп тулайым менә шулай иттереп авыша. Андый мөмкинлеге дә каралган. Ләкин миңа ошамый торган бердән-бер 100нче әйберсе, моның алгы борты ачылмый. Монда болтлар белән нәрсә беләндер беркетелеп куелган инде ул. Һәм шуңа күрә бу проблеманы хәл итәргә кирәк бүген. Менә шундый тупсаларым бар минем әйме, алар икәү монда. Менә берәү икәү. Һәм инде аннарысын менә шундый киләләр бар. Мин аны килә дим инде. Киләсе дә бар җәмәгать, һәм монда аның бүтән каптыра торган әйберсе дә бар. Менә монда тупса куеп, менә шулай иттереп шома белән бу ягына да, теге ягына да менә бу болтларын сүтеп алып, менә монда шулай ук килә куеп, ачыла торган, ябыла торган иттереп, һәм инде беркетелә торган иттереп ясарга кирәк. Бу миңа нәрсәгә кирәк дисәң, мисал өчен 3 метрдан озынрак әйберләр төягәндә, белмим инде анда ОСП, гипсокартон, калай, бойн канаты, жираф муйны менә шуның ише әйбер төягәндә, алар монда сыймый. Һәм инде артында менә шулай иттереп аска төшереп, шылдыр-былдыр барып булмый. Шуңа күрә бердән-бер чара, менә мондагы алгы өлешен менә шулай иттереп яткызып, шулай иттереп рәхәтләндереп, сузып, чыгарып, менә шулай иттереп бару бер дигән булыр дип уйлыйм инде мин. Һәм инде җәмәгать моның икенче проблемасы бар. Нәрсә дә булса алып кайтасың да бит инде, машинаңнан ышкындырасың да прицепны, һәм инде бушатырга тотынасың. Һәм инде бушаткан вакытта менә моның очына баскачтан артына прицеп шиелеп китә күккә. Һәм син чыгып очасың бөтен әйберләрең белән бергә. Һәм инде җәмәгать шулай ук моның шишелеше менә шундый торба. Бу торба җәмәгать менә шулай иттереп, менә бу кырыена беркетеләчәк. Менә бу кронштейнны җәмәгать аның ныклы беркетелмәгән. Менә монда бер торган кулы бар аның. Шуны бушатып ышкындырып була яки кыссаң киресенчә эләктереп була. Менә шулайрак торачак монда, ләкин тигез булачак ул. Планда. Һәм инде рәхим ит, терәгеңне куйдың, ышкындырдың, җәеп салдың, бушат, керт. Бер нинди проблем юк. Һәм инде машинаның монда электрләгән булуы шарт түгел. Гомумән машина булмаса да ярый. Шуның белән шундый хәлләр җәмәгать. Хәзер эшкә керешәбез. Һәм инде нәрсә эшләп маташканымны, нинди курьезара булганымны мин сезгә күрсәтәчәкмен. Киттек. Димәк, җәмәгать тупсалар куелып бетте, уңда сулыда. Менә мондагы болтларын сүтеп алдым. Хәзер менә бу бортны бер нәрсә дә тотмый. Һәм теориядә ул ачылырга тиеш. Әле ачып карамадым үзем. Махсус калдырдым. Һәр ачып карыйбыз. Окей. Бисмилла әйтеп. Идеальны, идеальны малай. Карале моңа. Монда әйберләрем дә бар икән әле. Тимер тамыр, алюминнәр, металлга бергә. Ачыла да, ябыла да хәтта. Бу ачылгач бераз авыш тора. Хәтта бусы да плюс. Ләкин мин монда мыгайн барыбер резиннар куярмын, чөнки ул йөргәндә барыбер кыйналып барачак инде. Менә бу җирен бәргечләп, ашап, җимереп, буявын куеп, эштән чыгарып бетерәчәк. Шуңа күрә монда нәрсә дә булса куярга кирәк. Булай бер дигән. Хәзер менә монда килә куярга кирәк. Куелды да, заклепкалар да бетте. Ничек эшләвен дә күрсәтсәң, так. Аша иттереп башта каптырасың, аннарысын шалт иттереп куясың. Бер дигән тора. Бер кайда китми хәтта, стреп тә йөртергә була. Нормально. Менә монда 2 заклепка, менә монда тагын 2 заклепка, бу ягында менә тагын берәү. Аша иттереп каба, менә аша иттереп ышкына, җиңел генә, рәхәт кенә аша иттереп аласың да. Һәм инде төшерәсең аннарысын. Бу ягында да шулай булырга тиеш, икенче ягында да шулай булырга тиеш. Ләкин әйткәнемчә заклепкалар булмау сәбәпле бу эшне әлегә туктатып торам. Һәр инде треккә күчәбез. Треккә килгәндә җәмәгать, трекнең менә монда комплектындагы болтлары үзенеке бирәк кыска иде. Мин хәтерләмим, уңга
20-лейдімісің? Нәрсе ойлап шындай болтлар қойғанлардыр, қысқа ғана қоя бір кетірген, нешек бір кетірген, нинди пластинаға. Прицепнің рамысы жәмәғат 60-қа 40-лы профильден жасалған. Яғни, мында 2 сантиметрлы болтны бір қайда біріншекте бір кетіп болмай, тегеғынан тишіп, шыннан бұрмасаң, болмай. Шоңа көре, Леройға бардым да, мына шындай ұзын, 10-ға 80-лі мекен болтлар алдым, 2 шайб алдым кеңні, әменде башына контрагайкалар қойдым. Қазір жәмәғат орнын белгілейбіз де, шома білән, мына оторына шәпәлейбіз енді, мына шында басарға тегеш. Buldu kebek. Мына қар бір деген рахатланып, бушатып болады, тілесең нәрсеңді. Қалайларыңды аласың да, қоясың жерге, рахатланып мініп кеттің, қорқмышы алдың, көшердің. Бір деген. Әменде жиылған келеш, дұрысырақ көтерткен келеш, мына шылайрақ көрін әтірген бұлайынды міне. Яғни бір нәрсеге де қымаша оламай, тырпайып тұрмай, бәрілмей, соғылмай, габаритлардан шықмай, хәтта бұсы да мұнша ортқа қорап қала. Әменде ол қызыл сүзің айынан көрініп тұр әлі қоян. Шының білән шындай хәлләр жәмәғат, прицепні более-менее нормальный тәртіпке кетірдік. Бүтін үші де ішленіп бітті де алмайм. Тупсалар қойылды, сүзді жоқ. Бір кілә қойылды, ләкин мұнда екіншісі қойылмады, заклепкалар жетмеді, аны ертегі Алла тілесе қойып бітірәшәкмін. Тірек орнында, әменде жәмәғат мұның алғы борты ашыла бетінде қазір. Шоңа көре мұндағы тайынтны да нешекте болса дұрыстап ясысы болашақ енді. Ашыла тұрған еттіріп, көтәрілі тұрған еттіріп. Мұғайын үске қатлы көтәрілі тұрған еттіріп ясамайым, әміне шул шамағына көтәрілі тұрған болашақ, мұнда бір кетілешек. Шынки менің мұнда тоқта. Үске бүтінлі ашылы бет тұрған еттіріп ясауының мәғінәсі жоқ. Әменде екінші проблемасы жәмәғат, міне бұл. Мына мұнда бүтінлей тишек, мұны нешекте болса бір кетіп, тегіп ме, жилім білән ябыштырып ме, ішлі бітірәсі бола енді. Мұны шай бұрып құна қойған болдым, еліге, вақытлыша, мәңгілікке. Әменде мына олары жилде жилфердеп барама тұрғына. Шының білән шындай хәлләр жәмәғат, прицепні яртылаш ясадық. Қалған яртысын бүтін видеода ясап бітірірмін деп ойлайым. Бәлки түшірірмін де. Лайклар қойығыз, достарыңызға жіберіңіз бұл видеоны һичшиксіз, аларда көрсін. Аларда шок қатып тұрсын, кем бұл, нерсе бұл, не істешлеп бере бұл. Дәллән инди нәрселер сирі бұл дейсіңдер. Қарағаныңыз үшін рахмет, һәм келесі ұшырашуларға қадар.